45 минутлык гадәти булмаган дәрес күз ачып йомганчы уза. Бүген Татарстан китап нәшрияты хезмәткәрләре башкаланың 121-нче лицей укучылары белән очрашты. Балаларның кунакларга сораулары шактый булып чыкты. Тәнәфес башлангач та таралашмадылар. Җанлы очрашудан безнең репортаж. В будущем вы к какому поэту стремитесь в творчестве? За сколько времени вы напишете одну книгу? Менә шулай Татарстан китап нәшрияты хезмәткәрләренә сорауларны балалар бер-бер артлы яудыра гына. Алар бу очрашуны зарыгып көткән. Ниһаять хыяллары чынга аша моңарчы шагыйрьләрнең шигырьләрен генә укысалар, бүген үзләре белән күзгә-күз очраштылар. Миңа аларның шигырьләре ошады. Алар бик әйбәт шагыйрьләр. Миңа бу очрашу бик ошады. Бик матур сөйләделәр, бик шигырьләр дә ошады. Шараның төп максаты балалар арасында татар телен, татар китапларын пропагандалау. Укучылар ана телендә басылган җинтыкларны кулларына ешрак алсын диде язучылар. iPadlar, iPhone'lar zamanı, internet zamanı. Lakin инде без басма китапның бүгенге тормышыбызда роле бик зур дип уйлыйбыз. Мондай шәп очрашу булыр дип уйлаган идем, шәп очрашу, ләкин бу кадәр дип уйламадым. Шаккаттым мондагы балаларның сәләтле булуларына, аларның кызыксынучан булуларына шаккаттым. Китап нәшрияты хезмәткәрләре белән 121-нче лицей укучылары яңа уку елында кабат очрашырга килеште. Кунаклар яңа басмалар алып килергә вәгъдә итә. Руслан Сындинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.